Мәркәзебездәге Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры бинасы Казан шәһәрендә иң озак төзелгән корылмаларның берсе. Аны 1972 елда төзи башлыйлар, әмма финанслауда тоткарлыклар аркасында 1986 елда гына төзеп бетерәләр. Шушы 10 ел эчендә объектта 50 подрядчы оешма эшли. Театрны кулланышка тапшыру елларында аның директоры булып эшләгән күренекле артистка Рәшидә ханым Җиһаншина булай дип яза. 1986 елда элеккеге театр бинасы белән саубуллаштык. Аның киң мәрмәр баскычларын атлап төшкәндә күңелне моңсу хисләр биләп алды. Без урамга чыктык һәм киттек яңа бинага. Ул безне әйдәгез, эшләгез, яңа ачышлар ясагыз, батыр булыгыз дигән кебек тоелды миңа. Бу 1997 елда басылган истәлекләр. Революциядан соң Совет хөкүмәте Казанны мөһим торак пункт итеп таный һәм аны тиз арада электр энергиясе белән тәэмин итү бурычын куя. Моның өчен Мәскәү акча бүлеп бирә һәм Казанга 1000 киловатт егәрлекле зур генератор кайтарыла. Аны урнаштыру өчен Казанда икенче шәһәр электр станциясе төзелә. 1923 елда электростанция файдалануга тапшырыла. Ул вакытта аның егәрлеге шәһәр предприятиеләрен электр белән тәэмин итү өчен җитә. Тиздән аның куәте тагын да арттырыла һәм шәһәр йортларында Ильич лампочкалары кабына. Хәзер әлеге электростанция урынында Камал театры урнашкан. Элеккеге фундамент үзгәрешсез сакланган һәм аның урынында Камал театры бинасы салынган. Баштан ук бина концерт залы яки иҗат йорты буларак проектлана. Бу типик проект андыйлар Россиядә алтау. Әлбәттә алар бер-берсеннән берникадәр аерыла. Мәсәлән, хәзер Новосибирскидагы Глобус театрын күрәсез. Ә монысы Омскидагы музыкаль комедия театры. Аның җилкәненең почмагы очлырак, ләкин нигез итеп Камал театры проект алынган. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры корылмасы Казан шәһәрендә иң озак төзелгән биналарның берсе. Аны 1972 елда төзи башлыйлар. Төрле финанс тоткарлыклар аркасында бары тик 1986 елда гына төзеп бетерәләр. Шушы 10 ел эчендә биредә 50 подрядчы оешма эшли. Төп максатны без эшнең сыйфатына бирдек. Бүгенге көндә горурланып шуны әйтә алабыз. Алдыбызга куелган максатка ирештек. Театр төзү эшен тапшырулары белән чын күңелдән горурланам. Чөнки театрга килеп спектакль караганда, монда үзебезнең дә өлеш керде дип әйтә алабыз. Январь ае иде, бик салкын булуга карамастан, урамда халык бик күп иде, бу бәйрәм иде. Республика җитәкчеләре Шәкәт ага Биктимировка театрның символик ачкычын тапшырдылар. Һәм беләсезме, берничә ел дәвамында безнең театрга шушы яңа бинаны карар өчен халык агылды. Танышларга, дусларга, туганнарга билет ала алмый азапланып беттек. Менә шундый чынлап та бу бик үзенчәлекле, матур тоелды ул вакытта инде, әлбәттә, чөнки чынлап та үзенчәлекле урын алып тора театр. Бу бинасы, аның проектлары Мәскәүдән Юрий Корнеев һәм дә Георгий Горлышков дигән кешеләр, шулай ук безнең Татарстаннан Агиш Фәйзрахманов менә шушы проект авторлары төзеделәр. Ул бердән-бер моның менә пьяла диварларыннан Казаныбызның заманча шәһәрчә кыяфәте дә күренеп тора. Күренеш һәм шул ук вакытта теге өлешеннән театрның иске Казан, иске бистәбез, борынгы Каван күле күренә. Бу шундый гаҗәеп матур урында урнашкан. Аны без үзебез дә яратабыз, тамашачы да ярата. Ләкин шуны да әйтеп китәргә кирәк бер уңайдан, бу бик озак төзелде. Беренчедән, ул вакытта бик мөһим төзелеш бара иде бөтен ил күләмендә КамАЗ. Шуңа күрә миңа кайчандыр театрның директорда булып эшләгән күренекле актрисабыз Рәшидә Җиһаншина сөйләгән инде, бу проектны шактый кыскартканнар, кискәннәр. Менә хәзер машиналар тезелеп тора торган урын ул әле безнең театр мәйданы булырга тиеш булган. Һәм без аны хәзер менә шушы җитешсезлек түгел, җитешмәгән якларны бик сизәбез. Моны хәтта театрның эчке дөньясын белмәгән тамашачы да аңлый ала. Менә һәрбер театрның үзенең ишек алды бар. Безнең йөк машиналары, автобусларыбызны куя торган шундый ишек алдыбыз юк. Тамашачылар бер-берсен спектакль алдыннан көтеп торырга тиеш булган шундый бер вестибюль дә кара алмаган монда.
Бинаның Кабан күле буенда урнашуыннан чыгып, архитекторлар аңа символик төсмер бирәләр. Камал театры җилкәнле карапны хәтерләтә. Ирексездән күңелдә дәртмәннең «Шаулый диңгез, җил өрәдер, җилкәнен киргән карап» дигән шигъри юллары искә төшә. Әлеге стиль бинаның эчке ягында да саклана. Тыштагы мозаик татар бизәге биредә күннән эшләнгәне белән алышына. Аларны Орча милли аяк киемнәре фабрикасында эшлиләр. Ә бу колонналарны Бөгелмәдән китерәләр, ә люстраларны Германиядә җитештерәләр. Игътибар иткән булсагыз, бинаның ике түбәсе бар. Берсе яссы, ә менә театрның әллә каян ялык-йолык итеп торган авыш түбәсе бирәзә төсендәге тимер тәңкәләр белән капланган. Ул бинаны тагын да зәвыклырак итә. Архитекторлар әйтүенчә, түбәдәге бизәкне алар көнчыгыштагы мәчет гөмбәзләре фотосурәтләре җыелган китаптан карап, металлик плиткага күчергәннәр. Түбә өчен 18318 бәләкәй металл плитка кулланылган. Кемгәдер Камал театры түбәсе бассейны, ә кемгәдер Петербургның күтәрелмәле күперен хәтерләтә. Камал театры Казан шәһәренең чын күрке. Дөньяның төрле почмакларыннан, Россиянең төрле төбәкләреннән килгән туристлар биредә үзләренә истәлекле фото эшләмичә калмыйлардыр ул.